Туктагыз, мен хәзер сезгә бүген ниләр булганын сөйлим. Әйдә. Алла йортында Гайса Худайның яратуы турында сөйли. Алла йортының эче тулы кеше. Тышта да халык Гайсаны көтеп тора. Гайса, кызым үләргә ята зинһар. Кил сана безгә. Аңа 12 генә яшь бит әле. Ярдәм ит, зинһар өчен. Яһир, тыңла. Яһир. Гайса, Кызым үлде. Мәшәкатьләмә остазны. Курыкма. Ышан гына, тирелер кызым. Нәрсә ди? Балам, тур. Ашарына бирегез.